Бу жер дәресе түгел, әһәмиятле темага сөйләшү дип аталучы сыйныфтан тыш чара. Тантаналы рәвештә әлемнәр алып чыгалар. Һәркем аяк басып Россия һәм Татарстан гимнын җырлый. Мондый чара хәзер атна сайын илнең бөтен мәктәбендә күзәтелә. Салават күпер микрорайонындагы 182-нче политехник лицейна әһәмиятле тема турында сөйләшергә Фәрит Мөхәммәтшин да килде. Бүгенге чара якынлашып килүче әтиләр көненә багышланган. Бу дата Владимир Путин карар нигезендә узган елдан бирле билгеләп үтелә. Татарстан дәүләт советы рәисе әйтүенчә, ата кеше ул беренче укытучы да, тормыш устазы да. Аның әтисе Хәйрулла Мөхәммәтшин Бөек Ватан сугышында элемтәче булган. Ул мине хезмәт сиргә һәм якыннарга карата кайгыртучан булырга өйрәтте, ди парламент рәисе. Бүгенге чараның да әһәмияте гаять зур. Ата тәрбиясе алган, ватанын яраткан һәм аңар хезмәткә ияләшкән яшьләребезнең менә киләчәге шушындый мәктәпләрдә тормышка аша. Фәрит Мөхәммәтшин үз чыгышында һәр буынга ниндидер сынау һәм кыенлыклар туры килүен билгеләп үтте. Шундый чакта ватанпәрвәрлек тәрбиясе нык трәк булып тора ди ул. Сегодня вы думаете проще? Нет. Что творится на Украине? Вы знаете, что референдум там прошел под бомбежками, под страхом, но абсолютное большинство людей на этих территориях, которые провели референдум, выступили за то, чтобы присоединиться к нашей большой стране Российской Федерации. Как они говорят, вернуться в Россию. Более 620 тонн гуманитарного груза мы отправили из республики. Мы приняли более 1500 беженцев оттуда, в Татарстан. Фәрит Мөхәммәтшин Кырым күперендәге вакыйгага аерым тукталды. Объектны Татарстаннан чыккан җитәкче Россия премьер-министры урынбасары Марат Хөснетдинов җитәкчелегендә тиз арада торгыза башладылар. Это наш земляк, вице-премьер российского правительства Марат Хөснетдинов. Тут же ночью по приказу Путина вылетел туда и в эту ночь восстанавливали этот мост. Әһәмиятле темага сөйләшү 1 сәгатькә якын дәвам итте. Дәрестән тыш чарада һәр чак мөһим мәсьәләләр турында фикер алышалар. 34 сәгать каралган ул ел буе. Бу 34 сәгать каралган дәресләргә әлбәттә без үзгәрешләр кертә алабыз. Менә конституция көне тиздән. Менә бүген бу атнада әтиләр көне. Аннан соң яңадан безнең үзебезнең тарихыбыз, үзебезнең бәйрәмнәребез, Сабантуй мәсәлән. 182-нче политехник лицейда әһәмиятле темага сөйләшүдән тышта ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләү буенча күп эшләр башкарыла. Ветераннарга да барып йөрибез. Хәзерге вакытта волонтерство белән шөгыльләнәбез. Юн армия 8 класстан 11 класска кадәр багалар. Салават күпер микрорайонындагы әлеге уку йорт 2018 елда ачылган. Бүгенге көндә монда 2300 укучы 2 сменада белем ала. Физика, химия һәм чит телләрне тирәнтен өйрәнүдән тыш, тәрбия эшләренә аерым алганда ватанпәрвәрлек төшенчәсенә дә зур игътибар бирелә. Бүгенге дәрес шуның бер ачык мисалы. Фәрит Мөхәммәтшин лицей китапханәсенә әти турында хатирәләр дип аталучы китабын һәм Татарстанның яңа тарихы дип аталучы 4 томлы китапны бүләк итте. Бүгенге көндә менә яңа патриотизм тәрбияләү формалары табылды дип әйтим. Атна башында менә шулай итеп мәктәпләрдә Татарстан флагы, Татарстан гимны, Россия флагы, Россия гимны белән матур иттереп, сүзләр белән тавышландырып, ул гимнларны чыгарып, ул тәрбия бирә. Укучыларга да бу очрашу бик ошаган. Дәүләт совет рәисен бу чарага чакыручы Иван Ремезовка бигрәк тә. Я сегодня очень много интересного услышал, потому что узнал много всего о жизни Фарида Хайрулловича. И я всегда увлекался этой темой, мне очень это нравилось, и мне понравились его слова. Своих родителей надо ценить, и даже если у вас чего-то нет, надо ценить то, что у вас есть. Әтиләр көне бу атнада ял көне билгеләп үтеләчәк. Балалар аңа әзерләнә башлаган иде. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.